Саламатсыз, эфирда Татарстанның күнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада каһарманнар безнең хәтердә яши. Әлмәттә ватан геройлары көненә багышлап мәңгелек утка чәчәкләр салдылар. Әлмәтлеләр илдә беренчеләрдән булып «Елки 11» фильмының премьерасын күрделәр. Ябык күрсәтүгә тамашачылар яраткан картинаның яңа сериясын карарга гына түгел, үзләрен кинода күрергә дә ашыктылар. Әлмәт Татар драма театры директоры Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исемгә лаек булды. Аның җитәкчелегендә театр талантларны үстерү, милли традицияләрне һәм кыю иҗади экспериментларны саклау мәйданчыгына әверелде. Әлмәттә ватан геройлары көненә багышлап мәңгелек утка чәчәкләр салдылар. Ватан геройлары көне 2007 елдан бирле билгеләп үтелә. Бу истәлекле көн Советлар Союзы һәм Россия геройларына, социалистик хезмәт геройларына, Изге Георгий һәм Дан орденнары кавалерларына хөрмәт күрсәтү. Наша страна героев исторически. Безнең ил геройлар иле Бөек Ватан сугышы белән бүгенге көнгә кадәр безнең геройлар бетми. Туган якны өйрәнү музеенда махсус хәрби операция зонасында һәлак булганнар хөрмәтенә күргәзмә оештырылды. Монда ук алган җәрәхәтләре аркасында сугыш кырына кайта алмаучылар белән очрашу да үткәрделәр. Ярдәм чаралары һәм махсус хәрби операция белән бәйле инициативалар турында фикер алышы булды. Есть какие-то вопросы, которые хотите отдельно обсудить, я готов потом остаться. Әгәр аерым фикер алышырга теләгән ниндидер сораулар бар икән, мин калырга әзер. Монда очрашу инде беренче тапкыр гына узмый һәм бу яхшы традицияга әвереләчәк. Әлмәт гуманитар ярдәме үзебезнекеләргә ярдәм итик. Волонтерлар штабы һәм Рус җәмгыяте командасы махсус операция зонасына гуманитар йөк җибәрүне оештырды. Әлмәт районының битараф булмаган халкы 20 тонналы фураны тутыруда ярдәм итте. Бу юлы инде күнеккән беренче кирәк яракларга хәрбиләр өчен яңа ел бүләкләре дә өстәлде. Моннан тыш Нива машинасы 1232 полкка китәчәк. Аны шәһәр оешмаларының берсе тапшырган. Монда шулай квадроцикл да бар. Аны шәхси үтенече буенча бер сугышчының дуслары һәм туганнары 430 полкка җибәрәләр. Гуманитар йөк Донецк һәм Көньяк Донецк юнәлешенә китте. Үзебезнекеләргә ярдәм итик волонтерлык штабы эшен туктатмый. Теләгән һәркем Совет урамындагы 8 миля клубына гуманитар ярдәм алып килә ала. Волонтерларның хезмәте Әлмәт районында яшәүчеләрнең битараф булмавы җавапсыз калмый. Сугышчылар фронттан өйдә ярдәм итүчеләргә рәхмәт сүзләре юллыйлар. Спасибо вам большое, спасибо Әлмәт. Бик зур рәхмәт Әлмәт, ярдәмчел булуыгыз өчен рәхмәт. Катнашучыларның барысына да рәхмәт җиткерәбез. Бергә булганда җиңәрбез. Әлмәт Татар драма театры директоры Фәрида Исмәгыйлова Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исемгә лаек булды. Фәрида Исмәгыйлова 200 елдан артык Татарстан Республикасының иң борынгы һәм әйдә баручы театрларының берсе булган Әлмәт Татар театрын җитәкли. Аның җитәкчелегендә театр яңа иҗади югарылыкларга ирешә, бик күп уңышлы спектакльләр куя, шулай ук төбәк һәм бөтен Россия дәрәҗәсендәге мәдәни чараларда актив катнаша. Я благодарю весь наш коллектив за поддержку. Мин бөтен коллективыбызга ярдәмнәре һәм тырыш хезмәтләре өчен рәхмәтемне белдерәм. Без фикердәшләр командасы туплый алдык һәм бу бүләк безнең һәрберебезнеке. Бары тик бергә генә без моңа ирешә алдык һәм тагын да күбрәк эшли алачагыбызга ышанам. Әлмәтлеләр илдә беренчеләрдән булып «Елки» фильмының яңа өлешенең премьерасын карадылар. 11 сезон өлешчә безнең шәһәрдә дә төшерелде. Кайбер күренешләр Әлмәт иҗтимагый үзәгендә. Ябык күрсәтүгә тамашачылар яраткан картинаның яңа сериясын карарга гына түгел, үзләрен кинода күрергә дә ашыктылар. Җәй көне Әлмәткә чын кинодесант төште. Рузил Миңнекаев, Кристина Бабушкина, Мария Раскина һәм популяр төрек актеры Бурак Асчевит. Әлмәтләр исә массовкага җәлеп ителде. Шуңа күрә барысы да тизрәк зур экранда туган шәһәрләрен һәм үзләрен күрергә тели. Без сюжетны ачмыйбыз. Традиция буенча фильмда мәхәббәт тә, маҗаралар да, тормышка ашырылган хыяллар да бар дип кенә әйтәбез. Ябык күрсәтүдә киләсе фильмга планнар да яңгырады. Әлмәт янә читтә калмаячак. В первую очередь хочется сказать, что мы уже пишем 12-ю часть. Беренче чиратта шуны әйтәсе килә, без инде 12нче өлешне язабыз һәм җитди новелла әзерлибез. Һәм бәйләп торучы новелла Әлмәттә төшерелер дип уйлыйм. Без бу искиткеч матур шәһәрдә яшәүче талантка гаҗәпләнәбез. Кинотеатрларда фильмның рәсми күрсәтүе 19 декабрьдә башлана.
Дуслык балалар бакчасында коз өмәсе бәйрәме үтте. Бу юлы балалар спектакль күрсәттеләр, җырлар һәм биюләр ярдәмендә матур гореф-гадәтләр турында сөйләделәр. Анда өлкән әзерлек төркеме балалары катнашты. Алар махсус түгәрәккә йөриләр, шуңа күрә бу чыгыш алар өчен беренчесе түгел. Милли киемнәрдәге кызлар коз йолкуны имитациялиләр һәм җырлар җырлыйлар. Татарларның борынгы йола бәйрәме коз өмәсе әнә шулай үтә. Күңелле сәхнә түгәрәгенең төп максаты татар халкының телен һәм мәдәниятен саклау. Укыту стажы 30 елга якын булган педагог Энҗи Ибраһимова балалар белән бергә әкиятләр, спектакльләр куялар һәм татар халкының гореф-гадәтләрен өйрәнәләр. Интересно, сразу согласилась. Аларга кызык, алар бик теләп ризалаштылар һәм бу бәйрәмнәрдә рәхәтләнеп катнашалар. Дуслык балалар бакчасы традицияләрне саклауга аерым игътибар бирә. Бирдә музей булдырганнар, анда татар өе торгызылган, реквизитларны спектакльдә дә кулландылар. Эшләрен бәяләргә Кишүчәт авылының белгечен чакырганнар. Тоже олицетворение семейности. Бу шулай гаиләнең гәүдәләнеше, нәкъ менә коз үз бәбкәләрен чыгара һәм әлбәттә ул аларны саклый. Без дә гаилә кыйммәтләрен сакларга, балаларыбызны сакларга һәм аларны мөстәкыйль тормышка өйрәтергә тиеш. Мы хотели бы детям преподнести. Без балаларга бу традицияны җиткерергә теләдек. Алар татарларда мондый традицияларның барлыгын истә калдырсыннар. Үз әти-әниләренә, төркемнәрендәге балаларга сөйли алсыннар өчен. Спектакльдә 17 бала катнашты. Алар киләсе елда балалар бакчасыннан чыгарылачаклар. Әмма мондый бәйрәмнәр аларның йөрәкләрендә калачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.